Бисмиллаһир рахманир рахим. Иртән торып күзне ачам, күңел намазга дәшә. Хәвефләрдән саклап калып, Коръән бәхет өләшә. Шөкер Алла, бездә кабат хак иманга кайтабыз. Коръән аятлары укып үссен балаларыбыз. Шөкер Алла, бездә кабат хак иманга кайтабыз. Коръән аятлары укып үссен балаларыбыз. Ашык синдә икәндегә Аллаһ әҗерен бирер. Ахшам намазына кадәр теләк әйтергә өлгер. Шөкер Алла, бездә кабат хак иманга кайтабыз. Коръән аятлары укып үссен балаларыбыз. Шөкер Алла, бездә кабат хак иманга кайтабыз. Коръән аятлары укып үссен балаларыбыз. Ла илаһа иллаллаһ, Мухаммад Расулуллаһ. Ла илаһа иллаллаһ, вахдаху ла шарика лах. Лахул мульку ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир. Искәртеп барча җиһанга азан намазга дәшә. Кылган изге гамәлләрдән савап яза фәрештә. Шөкер Алла, бездә кабат хак иманга кайтабыз. Коръән аятлары укып үссен балаларыбыз. Шөкер Алла, бездә кабат хак иманга кайтабыз. Бүген без сезнең белән Туиш мәчете янында салыначак әхлакый тәрбия бирү үзәгенең нигез ташына киләчәк буыннарга юлламалы капсула салу тантанасына җыелдык. Мәчет мәдрәсәләр салуга үзеңнән өлеш кертү сәдака и җәрия и җәриядер, ягъни бер туктаусыз килеп торучы саваплардыр һәм җәннәткә керергә бер сәбәптер. Газиз кардәшләр, бу игелекле эштән читтә калмыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Бүгенге тантанабызда мөхтәрәм кунакларыбыз Кукмара муниципаль район башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевич, Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Самигуллиннар катнаша. Һәр заман сүз башланыр бисмилла диеп, һәр вакыт эш башланыр бисмилла диеп, яхшылар бисмилласыз эш кылмаган, эш тәмам бисмилласыз һич булмаган. Газиз кардәшләр, Коръән укып дога кылыр өчен сүзне Камил хәзрәткә бирәбез. Рәхим итегез. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم بحق ذلته وبحق نزل. اللهم عظم فيه رغبتنا واجعله نورا لبصرنا وبصيرتنا وشفاء لصدرنا. اللهم زين به لساننا وجمل به وجهنا وكفر به ذنوبنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واشرنا مع النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وآله الأخيار. آمين. الحمد لله رب Аллаһның рәхмәте булсын. Күзләремне төбим кыйблага, Күңелемдә дога юллары, Буш булмасын күңел сандыклары, Бир син, Раббым, иман нурлары. Күзләремне төбим көмеш айга, Күңелемдә дога юллары, Адашмасак иде тормыш сукмагында, Бир син, Раббым, иман нурлары. Сүз Кукмара муниципаль район башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевичка бирелә. Хөрмәтле райондашлар, безнең хөрмәтле Камил хәзрәт, килгән кунаклар. Чынлап та районыбызда бүген инде безнең зур бәйрәм. Менә әле генә Өлге авылында яңартылган мәчет ачтык. Инде мин әйтеп киткән идем. Чынлап та зур эш. Инде менә Өлге үзе кечкенә генә авыл булуына карамастан, бик яхшы иттереп, бик матур, бик күркәм мәчет ачтылар бүген. Инде ул менә халыкның бердәмлеген күрсәтә. Бергә булсаң гына зур үрләргә ирешеп була. Ә инде бу мәчеткә килгәндә, Туеш ны туй менә Кукмара эчендә булса да, Кукмара эченә керсә дә Туеш төбәге инде менә без әле күптән түгел генә шушы Туеш авылының китабын чыгаруда, аның инде мәдәният йортында күрсәтеп үткән идек. Анда җыелып бик матур гына чара булды. Анда яз, китабының исеме Кукмараны тудырган авыл дип дигән исем бирделәр. Ул инде чынлап та аның исеме дә икенче исеменә туры килә, бик көчле. Чынлап та менә бу төбәктә, Туеш төбәгендә булдыклы, тырыш халык яши. Чөнки менә бу мәчеткә килсәк, без моны күз ачып йомганчы ул барлыкка калкып чыкты. Кукмарага килгән Кем генә килсә дә Кукмарага, бу кайчан төзелде әле, бу ничек төзелде, ул матур, ул бик күркәм дип менә кем генә килсә дә бу сүзне әйтмичә калмый. Үзе кечкенә генә, үзе матур, үзе якты, үзе бик матур дип һәрбер килгән кеше әйтә. Әлбәттә инде ул аның башында Айрат хәзрәт тора, бергәлектә халык белән уртак тел табу нигезендә шушындый зур эшләр эшләнә. Ә бүген салына торган менә бу тәрбия үзәге, ул инде безнең районыбызда беренчеләрдән булып ачыла, өй төзелә башлаячак. Мин инде аны бер шиксез, ул бик тиз араларда гына төзелеп бетәчәк, чөнки бу мәчет шикелле эшләнсә, инде ул хәзер тагы дагын сезнең инде тәҗрибәгез югарырак, артканнан арта бара. Миңа калса, бу инде районыбызның иң матур бер бинасы булып калкып чыгачак шушы якын арада гына. Ә инде без үзебезнең чиратыбызда нинди генә дини биналар төзергә нияте булган эшләргә без һәрвакытта да аңа инде ярдәм итәргә тырышабыз. Дәүләт тарафыннан бөтен мөмкинчелекләр дә куелган. Инде менә үткән ел гына бик зур чара булды бит. Без инде таш салдык, районыбызда иң зур мәчет калкып чыгачак. Аның да быел менә шушы фундамент эшләре башланып китәчәк. Алла бирса, безнең инде шушы иганәчеләр белән бергәлектә, менә сезнең белән бергәлектә ул зур эшләрен эшлисебез бар әле, Алла бирса. Инде менә бу бинага кире әйләнеп кайтып әйтәсем килә. Безнең менә зур бәхет бүгенге көндә, чөнки безнең Камил хәзрәт тә безнең белән менә бу чарада катнаша. Инде аны менә капсулада салып куябыз. Камил хәзрәтнең үзенең тәкъдимнәре белән һәрберсе үтәлеп, матур сүзләр язылган. Инде киләчәк буынга менә шушы безнең юллама булып калачак. Әле менә Камил хәзрәт үзем өчен дә кызыклы гына сүзләр әйтте. Болгарда мәчет ачканда салып калдырдык дип менә гәҗит тә дип, бездә шуны менә бүгенге көндә гәҗит, акча 100 елдан ачалармы, 200 елдан ачалармы, нинди булган, ничек булган, менә свежий газет, бүгенге газет дип әйттеләр, шулай бит. Ул инде бик күңел, бик күркәм, бик кирәкле эшләр дип саныйм. Без дәүләт тарафыннан үзебез менә бу тәрбия үзәге ачылып, ясалып беткәннән соң, монда инде Алла бирсә бездән бүләк булыр, асфальтлап куербыз, территориясен асфальт белән кертербез шунда, Алла бирсә. Ансы киләчәктә карап бетерербез. Шуңа күрә барчагызны да тагын шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәм. Инде менә бу биналар безнең беренчесе шушында башлана икән. Алар инде безнең мәчет 77нче мәчеткә нигез салынды әйткәнемчә, менә шушындый тәрбия үзәкләре дә безнең районыбызда калкып чыксын дип без инде өндәп калдырабыз һәм без аны телибез. Шушы изге эшләрне барчабызга да безгә шушы менә Рамазан айларында эшләү ул тагы дагын игелекле булыр. Шуңа күрә безгә Ходай Тәгалә һәрвакыт тагын үзенең уңышыннан ташламасын. Инде чәчү айлары бик матур айлар, бик матур гына эшләр бара. Ул зур уңышлар алып, сөенеп, матур итеп яшәргә язсын барчабызга тагын. Бәйрәм белән сезне. Аллаһның рәхмәте булсын. Сүз Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Самигуллинга бирелә. Рәхим итегез. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Стамбулда элеккеге вакытта заманда бер галим яшәгән. Аның исеме Хусейн әфәнди булган. Фамилиясе дә Үч баш. Үч баш Хусейн әфәнди. Хәзер инде бу кеше, ләкин аның турында шундый сүзләр йөргән. Паралы хоҗа, ягъни акчалы хәзрәт. Гел акча җыеп йөргән. Мәсәлән, бер мәҗлестә булса, акча җыя. Ләкин аның кыяфәтенә игътибар итсәгез, карасагыз, ул бик иске кыяфәт, кием белән йөри торган булган, аяк киемне алмаштырмыйча шулай яшәгән. Ләкин акчага бик саран кеше булган. Бөтен мәҗлесләрдән акча җыйган, бер кемгә бирмәгән. Һәм бөтенесе бу акчалы хәзрәт. Акча өчен яши, акчаны бик ярата. Хәзер карыйлар, бер вакыт Стамбулда, Фатих районында, анда Өч гөмрүк, кечкенә генә район бар, Өч гөмрүк дип атала. Шунда бер мәчет барлыкка килде. Өч баш җамиси дип әйттеләр. Аннан соң озакламый мәчет янында мәдрәсә дә салып бирде бу кеше. Мәдрәсә янында бер кунакхана, гостиницаны булдырды. Хәзер бөтенесе гаҗәпләнеп, без сине теге саран кеше буларак белә идек. Ничек инде син үз акчасыннан мәчет булдырдың, мәдрәсә дә булдырдың? Син бит акчаны бик яратасың. Әйе, дөрес дип әйтте. Акчаларымны бик яратам, шуңа күрә миннән алдан ахирәткә барсын дип уйладым. Теләдем дип әйтте. Әгәр дә акчаларыбызны яратсак, шундый урыннарга сарыф итәргә кирәк, җәмәгать. Чөнки аның файдасын без ахирәттә күрербез, шиксез. Аллаһ шөкер, Рамазанда бу гамәл башкарыла. Рамазанда беләбез, изге гамәлләребез күпкә арттырылып бирелә. Аннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм: "Иза дахала Рамадан", Рамазан ае кергәндә, футихат абвабул җанна, җәннәт капкалары ачыла, ва гулликат абвабун ниран, тәмуг капкалары ябыла, ва сулсиләти шаятин, һәм шайтаннар чылбырга бәйләнә, дип әйтә Пәйгамбәребез. Димәк, шайтан хәзерге вакытта юк, отпускида йөри. Шуңа күрә безгә уразаны тотырга бик җиңел, җайлы. Шулай бит? Хәзер уразаны тотабыз бик җиңел. Ләкин кыш көне булса да, Рамазан булмаса, күпкә авыррак тоела. Аллаһ шөкер, шайтан юк, рәхәтләнеп гыйбадәтләребезне кыла алабыз. Әлбәттә, кешеләр күп сораулар бирә. Нишләп шундый ниндидер гаделсезлек бар бездә? Без 18 сәгать ураза тотабыз, гарәпләр 12 сәгать гына. Ләкин нишләптер бу сорауны без кыш көне бирмибез. Кайчак бездә бит 7-8 сәгать кына гаделлек бар. Ә хәзер 18 сәгать тотабыз. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер хәдистә болай дип әйтә: "Әл-мәләикә ястагфируна лис-саимин." Ягъни фәрештәләр ураза тотучы өчен истигъфар кылып торалар. Димәк, безнең гөнаһларыбыз күп булганга күрә, Раббыбыз мәрхәмәт итә безгә, рәхмәт итә. Нәрсә дип әйтә? 18 сәгать дәвамында фәрештәләр сезнең өчен дога кылып торсыннар. Әгәр дә гарәпләр бу хакыйкатьне, бу вазгыятьне белгән булса, аңлаган булса, аларга да монда килергә кирәк. Чөнки фәрештәләр безнең өчен, мәсәлән, бу Габдулланы гафу ит, бу Мустафаны гафу ит дип догада торалар 18 сәгать дәвамында. Уйлап карагыз, җәмәгать. Инде Аллаһ субхана ва тааля тоткан уразаларыбызны кабул итсен, гыйбадәтләребезне, таравихларыбызны кабул итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сүз районыбызның имам мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиевка бирелә. Рәхим итегез. Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббыбыз Аллаһка хәмд сәна мактаулар, пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булсын. Инде хөрмәтле Камил хәзрәт, хөрмәтле Сергей Дмитрий улы, хөрмәтле хәзрәтләр, абыстайлар, килгән кунаклар, шушы тантанада без инде сезнең белән җыелдык. Бу тарихи вакыйга. Инде шушы мәчетне менә район башлыгы да әйтеп үтте. Бик могҗиза кыска вакыт эчендә төзелде. Шулай бит, моның әлбәттә башында Айрат хәзрәт безнең тора, Аллага шөкер, үзенең тәҗрибәсе белән дә, үзенең ачыклыгы белән дә, үзенең тәвәккәллеге, тырышлыгы белән дә шушындый зур хезмәт башкара һәм мәчетне салу гына түгел, аның эчен җанландырып яшәтә торган хәзрәт, Аллага шөкер, аның эчендә инде кайный, казанда кайнаган шикелле, шулай бит, Аллага шөкер, дәресләр дә, төрле чаралар да һәм Айрат хәзрәт инде әйткәч, нишлибез соң? Монсын башлыйкмы, баш, теге мәчетне башлыйкмы дигәч, Рамазан аенда, әлбәттә, тәрбия үзәге, шушы мәчет безгә иң, шушы тәрбия үзәге иң беренче чиратта кирәк. Шуңа күрә әлеге эшне инде башлап җибәрдек. Монда сезнең хезмәт, сезнең тырышлык. Әле Камил хәзрәткә дә әйттем, менә районыбызның заводлары, фабриклары бар, Аллага шөкер, эшмәкәрләргә дә яшел светофор инде монда район башлыгының да тырышлыгы бик зур, әлбәттә, районыбыз гөрли, башка районнан мөхтәсибләр килгәч, менә ераграк районнардан, чит районнардан килгәч, алар әйтә, сезнең Кукмара Дубай шикелле үк дип, шуңа күрә Дубайга барып йөрмәгез, безнең монда да бик әйбәт, бик матур, Аллага шөкер. Халык мул яши, халык яхшы яши, халык әйбәт яши, шуңа күрә безгә әлеге биналар кирәк. Менә әгәр дә карасак, Мәчкәрәне, Мәчкәрәдә моннан инде 2 гасыр элек шундый зур биналар, матур биналар эшләп калдырганнар. Аның эчендә нинди зур-зур галимнәр тәрбияләнгән икән. Хәзер безнең барлык мөмкинлекләр бар. Мул яшибез, яхшы яшибез, илебез тыныч, җитәкчеләребезгә Аллаһның рәхмәте булсын, сугыш афәтләрен Аллаһ насыйп итмәсен. Шушындый тынычлыктан, иминлектән кулланып калырга кирәк, зарланмаска кирәк, булганның кадерен белергә кирәк, булганны ватмаска кирәк. Аннары әйтергә әйтәм инде менә гомуми барыбер шушы районда эшләнгән һәрбер хезмәт ул безнең хезмәт. Шуңа күрә аны саклау һәрберебезнең өстендә. Әгәр дә кемдер тәртип боза икән, һәрберегез кисәтегез. Менә тәрбия үзәге шушы үзебезнең район халкын тәрбияли торган үзәк булсын. Шушында инде безнең иң күркәм әдәп, әдәп, әхлак рәвеше күрсәтелсен иншаллаһ. Һәм шушы үзебезнең районда дус, тату, матур яшәргә нинди мөмкинлекләр бар, шуннан файдаланырга кирәк. Зарланмасак, шөкер итеп яшәсәк, Аллаһ Тәгалә арттырып бирүче иншалла. Менә әйтеп үтергә кирәк, үзебезнең мәдрәсәбезне, ул инде республика күләм генә түгел, ә бөтен Рәсәй күләм билгеле мәдрәсә. Ришат хәзрәт инде шушы мәдрәсәне 20 елдан артык җитәкләп, шушы команда белән эшләтә. Аллага шөкер, мәдрәсәнең хезмәтен без күрәбез. Районда намаз укучыларның саны да Аллаһка шөкер арта, сыйфаты да арта Аллага шөкер. Ләкин инде һәрберебез менә кемгәдер карап тормыйча үзебезнең өстә эшләргә кирәк, үзебезгә тырышырга кирәк. Менә Камил хәзрәт тә әйтте, шушы Рамазан аенда шушы төзелешкә өлешегезне кертегез. Бәлки инде Аллаһ бирсә көзгә Камил хәзрәтне чакырып ачылышын да эшләрбез иншалла, Аллаһ бирсә. Шуңа күрә менә Рамазан аенда кылынган догалар, теләнгән теләкләрне иншалла Аллаһ Тәгалә кабул итеп, инде шушы эшебезне дәвамлы итсен. Кышка бәлки инде шунда төркемнәр җыеп, инде дәресләр, тәрбия бирә торган итеп, Аллаһ бирсә, шушы эшләрне башкарырга Аллаһ насыйп итсен. Шуңа күрә хәерле сәгатьтә Аллаһның рәхмәте булсын. Я ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның рәхмәте булсын. Сүз Туеш мәчете имамы Айрат хәзрәткә бирелә. Рәхим итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһ. Инде менә шулай туры килде. 12 апрель көнне безнең инде Татарстан мөселманнарының 8 корылтае булды. Анда инде менә мөфти хәзрәтне сайларга бардык һәм шунда республикабызның президенты Рөстәм Миңнеханов инде ассызыклап әйткән, менә шушындый тәрбия үзәкләрен салырга кирәк диеп. Һәм менә безгә инде шулай насыйп булды. Һәм инде менә бүген шушы эшне без инде башлап җибәрүгә шушы тантанага җыелдык. Менә мөфтиебез Гамил хәзрәт монда, инде муниципаль район башлыгы Сергей Дмитриевич монда. Менә җомга көн, Рамазан аенда, инде шундый бер бәрәкәтле вакытларда Аллаһ Тәгалә инде хәерле һәм бәрәкәтле кылсын барча эшләребезне. Гомумән инде ислам дине һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул инде шушы тәрбия бирүгә, инде әдәп әхлакка зур игътибар бирергә өнди. Һәм инде әби бабаларыбыз балалар тәрбиясенә зур әһәмият бирделәр. Һәм дә инде без дә менә шушы эшне дәвам итәргә тиешлебез. Һәм бу инде бик җаваплы һәм кирәкле бер эштер. Тәрбия үзәгендә килсәк инде монда 12 яшькә чаклы балалар белән шөгыльләнү күз алдында тотыла. Инде киләчәктә, киләчәккә үзебезнең эш планнарыбыз да бар, әмма ләкин инде сезгә моны бүген инде ачып бетермибез. Инде әле бинасы да юк бит, шулай бит. Әмма ләкин инде менә шушы серләрне ачмыйча гына, инде күп сөйләмичә, инде шушы эшне эшләп күрсәтсәк, күпкә инде хәерлерәк булыр. Инде алда безне бик зур күләмле һәм дә инде шундый зур эшләр көтә. Аллаһ ярдәме белән һәм инде бергәләп, сезнең белән бергәләп шушы эшне кыска вакытта башкарып чыгарбыз дип өметләнәм. Инде шушы мөмкинлектән файдаланып, Шушы инде менә эшкә үзләренең өлешләрен керткән барча кешеләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын дигән теләктә калабыз инде. Аллаһ Тәгалә инде сезнең балаларыгызга бәрәкәт бирсен, иншаллаһ, һәм инде көтмәгән җирләрдән үзегезгә дигән хәерле бәрәкәтле ризыкларны табып, аны инде тиешле урыннарда кулланырга дагын Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде менә шушы капсулага язылачак, бу инде безнең ниндидер послание да түгел, шуңа күрә инде укып кына китәм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 2021 елның һиҗри буенча 1442 ел 7 май җомга көнне Рамазан аеның 25 көнендә Кукмара шәһәренең Туеш мәчете янында әхлакый тәрбия бирү үзәге салыну эшләре башланып җибәрүгә багышланган дога насихат кылу чарасы булды. Балаларыбызга яхшы тәрбия бирү, әдәп-әхлакка өйрәтү һәрбер әти-әни, әби-бабай, тәрбияче укытучыларыбызның, мөгаллим-мөгаллимәләребезнең изге бурычыдыр. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Мин җир йөзенә гүзәл әхлакны тәмам итеп урнаштыру өчен килдем", ди. Пәйгамбәребез тәрбиягә аеруча игътибар бирергә өндәде һәм безгә тәрбия мәсьәләләренә кагылышлы бик күп насихатларын калдырды. Насихатларның берсендә әйтте: "Әти-әнисе баласына бүләк итә алган иң кыйммәтле бүләк ул яхшы тәрбиядер". Галимнәребез, әби-бабаларыбыз шушы насихатларга ныклап тотынып, әманәтне сакладылар. Күренекле дин галимебез Ризаддин Фәхретдинов бу мәсьәләгә аеруча игътибар биреп, алтынга тиң сүзләрен язып калдырды. Ата-ана өчен тәрбияле бала кебек олы байлык һич булмас. Тәрбияле бала дөнья байлыгына бирелмәс, аны һәркем яратыр. Алтыннан да кыйммәтле, оҗмах нигъмәтләреннән дә кадерле булган нәрсә ул тәрбияле баладыр. Төзеләчәк әхлакый тәрбия бирү үзәгендә дә бу изге эш дәвам ителеп, бәрәкәтле тәрбия орлыклары сибелеп, алар хәерле нәтиҗәләрен биреп, балаларыбыз, оныкларыбыз илебезгә, динебезгә, милләтебезгә файда китерүчеләр булып дигән өметтә калабыз. Инде менә хәзер шушында Бүгенге тантананың иң дулкынландыргыч мизгелләре килеп җитте. Юлламага кул кую өчен бирегә Кукмара муниципаль район башлыгы Дмитриев Сергей Дмитриевич, Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин, районыбызның имам-мөхтәсибе Радиф хәзрәт Тимергалиев, Туеш мәчете имамы Айрат хәзрәтне чакырабыз. Капсуланы нигез ташына урнаштыру өчен Сергей Дмитриевич һәм Камил хәзрәтне чакырабыз. Ә без тәкбир әйтәбез, дуслар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Валиллахи алхамд. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Валиллахи алхамд. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Валиллахи алхамд. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Валиллахи алхамд. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһу акбар. يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا نبي الله. Бер Аллаһның син сөеклесе, кемдер аңлый, кем кире кага. Аллаһ ярдәменнән ташламас. Авыр микән шуны аңларга? Күңелебез тулы булыр иман. Нигә Рәсүлгә Аллаһ бөек, хөрмәт аңа белән? хөрмәт бадан. Барамы Вәгазь тыңлар дөньяда халык һәр җомгада, кешелек? Хөтбә әйтер имам һәр гаеттә, йөзебездә ислам нуры балкыр, бөтен халык бергә намаз укыр. Һәм әйтербез, барсы, барсы өчен шөкер сиңа бөек, изге Раббым. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле Сергей Дмитриевич, Камил хәзрәт, бүгенге тантанага килгәнегез өчен сезгә Аллаһның рәхмәте булсын, авыр хезмәтегездә җиңеллек бирсен, илләр имин, еллар тыныч, табыннарыбыз мул, бәйрәмнәребез мөбарәк, юлларыбыз һәрчак уң булсын. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһ. Безнең белән син гел янәшә. Сәлам булсын сиңа, Мөхәммәд. Хак юлны исламны күрсәттең. Җәннәттә булсын синең өммәт. Ихластан әйтәбез салават. Яклыйбыз сине танып зурлап. Яратабыз сине, Мөхәммәд. Рәхимсезгә булсын бу җавап. Өммәтем, өммәтем диеп ул күз яшьләре белән догалар кылды. Җиһанда бар булган кешелек иманлы булсын дип ялварды.